Assalamu алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, мөхтәрәм дин кардәшләребез. Ак әби дигәч, безнең күз алдыбызга оппак чәчле, башына оппак матур яулыкларын бөркәнгән, бөтен язмышы, бөтен булмышы, тормышы белән аклыктан, чисталыктан, сафлыктан торган матур татар апалары күз алдына килә. Менә без дә бүген шундый чиста, матур, саф күңелле Апас районы Каратун станциясе янында яшәүче ак әбибез дә кунакта. Ак әбиләр, ак күңеллеләр алар. Кем дә кыла изге дәвасын. Ак әбиләр саклап яши әле, мең дәверлек халык кыйбласын. Уйлап карасаң, чыннан да шулай бит. Манаралар киселгән, дин тыелган заманнарда да халкыбызның ак яулыклы әбиләре, апалары дөнья күреп, акыл туплаган, динебезне күз карасы кебек саклап калган, намазын, уразасын калдырмаган, ихлас догада булган. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على حضرة رسوله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على حضرة رسوله وصحبه أجمعين اللهم قبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم ببركة ختم القرآن العظيم. Бүген дә әдәп ахлагыбыз, гырыф-гаятьләребез, дини йолаларыбыз нәкъ шундый Фатима апа кебек ак яулыклы әби апаларыбыз кулында. Безнең әнкәй гомер буе әби булды. Әнкәйнең әнкәсе тәтәй дип әйтәм бит. Тәтәй әби булган. И әткәйдән рөхсәт сорап, әнигә тапшырган, әнкәйгә, әби булырга. Аннары әнкәй безнең тәвәккәли бик батыр, мәетләр җуадыр ия. Шул ниләргә инде бала таптырадыр ия. Менә монда Каратунда да әнкәй шулай җирдә. Мин инде аннарсын мин әнкәйдән иренеп калдым да, мин иреттем мәйет жуырга башка хатыннарны. Үзем алай берничәне генә, 5 мәйет жудым бугай. Монда Каратунга күчкәч, аллалар җирделәр, исполкомнарга барып, колхозлардан җирләр сорап мәчет салырга. Мәчет эшләргә зиннәтеп җирделәр. Әткәй до конца җыри алмады, әткәй авырды, үлде. Мин 2000 елдан мәчеткә җыри башладым. Башта без Фирая апаң белән икәү җирдек. Беренче Азат хәзрәт. Башта Барияби. Аннары соң инде Азат хәзрәт булды монда. Азат хәзрәт безне өйрәтте инде, хәреф танырга да өйрәтте. Аннары соң иеннән кассет алып киләдер ие. Утыгы булгандыр инде магнитофон хәзерге ниләр кебек түгел инде, радио шикелле. Кассетаны куеп, магнитофонга куеп, аны уйнатадыр ие. Без инде шуннан тыңлап, китабыбыздан карап, дәрес укырга өйрәнергә инде кассетаны тыңлап барадыр ие. Үзебезнең китабыбыздан үзебез карап барадыр ие. Дәрес иттереп укырга. Аннары соң инде 2000 елда biz икәүгенә җирдек, шуннан башкалар җыри башлады инде. Җыри, оештыра, мен ансын агитировать итеп, 15-кә тулдык, 20-гә тулдык. Шулай итеп, аннар үзебез балалар укыттык. Матур күлмәкләрен, яулыкларын бәйләгән Фатима Сиражиева безне елмаеп каршы алды. Аның өенә аяк басуга яктылык, җылылык, ниндидер рәхәтлек биләп ала. Мондый ачык күңелле, әйбәт зиһенле, Аллаһның биргәненә шөкер дип торучы белән очрашу рәхәтлеге ул. Бүгенге көндә ул Апас районы Каратун станциясендә гомер кичерә. Елларда балалар онык-оныкчыкларын кунакка китә, үзе пешергән тәмле сыйлар белән кунак итә. Әнкәйләр укыйдыр, без әнкәйләр намаз укыганы күрбез. Дәвән тәтәйләр дибез инде, тәтәй диядер игелек. Дәвәни түгел, тәтәйләр бар ие. Кунакка алып кителделәр ие, аннары соң Каратунда торабыз. Әткәй инде алып киләдер, берәр атнага Җабалакта двоюрный авысының хатыны була инде җиңәши. Әбиләр җанга җыелышып утырып, дуаларны укыйлар ялар. Алар укыганы ишетеп торадыр ие. Балачага авыр сугыш елларына туры килсә дә, күп кенә якыннарын югалтсалар да, тормышны яратуларыннан бер кашында туктамыйлар. Әткәйнең атасы әйттем бит инде 113 яшенә хәтлек яшәгән. Ул сугыш вакытында
Бізде тұрды. Әткей соғыштан қайтырға тиіш. Неге? Біз бабай білен екеу кіскіні, қыраулы күн, қапқа түбіне шықтық та, негіз бойында отырабыз енді бабай білен әткейінің қайтқанын. Анар мырзалардан Фатима апама, Гүлшира апама қайсы көрсер. Мырзаларға тоқтаған станцияға түшкен енді, ол вақытта поездар жери башлады енді, станция 42-ші жылдан берді, мұнда станцияда поездар жери башлады, темір жол сіле. Мырзаларға кірген, әңкейінің туған жұртына, олар білен сөйлесіп тұрған арада Фатима апа бізге балаққа жүгіріп келіп енді әткейінің қойтасын әйтті енді. Шылай әткейіні қаршы алдық. Әңкейлер неге баралары, ұрманға баралары, ұрмандан ағаш шыбықлар енді тігі. Вақт ек шыбық енді. Біріз нерекні оларға ярамай. Лесниклар қазір орбаңны батып жібері. Оннарысын зерде үлен. Шул урманнан зерде үленін жиып қайтып, шунардан ашқа салып, ашқа тұрап, шул үленнен біраз гіне анда беренгісі боламы, біраз ярмасы боламы, шул үлен тұрап енді шулай шуны ашылары ие. Әткей соғышта болғанларын сіледір ие, міне бір сақатырымда қалған, бір жартқа кірелер. Қазір бұлар, бұнда неміслар келген, бұлар неге? Итубесіне мініп қошалар, шылан яғыннан. Итубесіне мініп қошалар. Неше кеш қондықты шыннан түшмеше неміслар кіре шыға жүреді. Мұнда әйбірлер, бұларының азғыларда болған ақырында біраз. Шул неміслар шығып кеткен арада, неден түшіп, шырмадан түшіп, пеште киптерге қойған олма барды. Сухофрукта. Міне шуны олманы нетіп, кісеге салып, жаңадан мініп жатып. Міне шул неше күн шулай неміслардан қошып жатқанлар. Әнисінің қалған еткерлерін де қадірлеп, сондық түбінде сақлай ол. Міне бұл менің сындық. Придан сындық енді қызларының. Міне бұл сындықта намазлықлар бар. Бұл намазлықны менің әңкей өзі еш шағында соққан ие. Намазның басып оқып тәпті бір көрсетейін ме? Өзінің қибылаға шылай, намазлығымда жайем де мен шылай тұрып, бисмиллахиррахманиррахим, мен шылай тұрып, мен намазымды оқимын. Бұл әңкейлер, біздің әңкейлер тұзған киімнерден, тұзған даже иық балтырларынан кесіп тұрап, жіп ясап, шылай тұрып соғалар ебі намазлықны. Өзлері соғалар ебі енді. Сетсаларыны жыртағалар, мұнда түрлі сетсі бар бейді енді. Бір тісілірек тұры кетіріп, мұнда қызылы болған енді, мұнда зәңгерлі. Айрым фигур ясылар енді, түгі простойығын айттырып нетіп қоймайлар. Мұнсын енді машинада, әңкей машинада да түгедірі. Мен өзімді түктім. Әр бақытта да шылай игіліклі болағыз. Кішілерге мехірбанды шәпқәтлі болағыз. Кішіге нашарлығы шлемегіз. Явызлығы шлемегіз. Әр вақытта да яқшы жолда жерігіз. Нашар ғамелер қылмағыз, нашар тілеклер тілемегіз. Ғамыр бойы бәқітлі болағыз, иманны болағыз. Тегізлік білен, танышлық білен, татулық білен, тұрмышығызның, малларығызның, балаларығызның игілігін көріп, қадір құрметін көріп, шатлық сенешлерге ерішіп, ұзақ ғұмыр кешірге Құдай насip етсін. Құдай тағала өзіңізге хош сәферлері қылырға насip етсін, я Рабби бір Құдайым, кім бармаған, әр баршағызға да Аллахы тағала хош ғамеллері қылырға насip етсін. Менә шулай матур теләкләрен тели, минутының қадірін, тормышның һәр мизгеленә гашыйк булып яши ул. Табиғатның матур вақыты, ағашлар яфрак ярды, шешеклер атты бітір нәрсе, шуның хәтлік. Бір қоя жерге түгел, менә шушында қайтығызда, рәхәтленіп, шушында саф хавада, жал итірге, үленінен ош пішірерге бола, урманнардан үленнер жиып қайта тұрған ек, даже бұрындық урманнарына барадыр ек. Анда жер жилеклері, қайын жилеклері, оннарсын метрушкелер, бұрында урманнан жиып қайтадыр ек. Мұна ең файдалы вақыты шушы май айы. Май айында. Көп үленнердің файдасы май айын. Илеге хәтлік. Кешкі табы түгіл. Міне адуванчыклар түшке хәтлік ашыла, уже түштен соң индалар нетелер.
Адуванчикның шешегеннән варенье кайнатадырыйк. Һәр эшен бисмилла белән башлаган, хәләл ризык кына ашаган. Авырлыклар килсә дә шатланып шөкер итәм ди ул. Шуңа да тормыш юлында уфтанырлык вакыйгаларын бик аз булды ди. Ялгыш бер үземнең бала чактан да лагайгачта корганы сүзе әйткәнем юк. Кешегә әдәпсез сүз әйткәнем юк мин. Әлхәмдүлиллаһ шөкер. Кеше белән сүзгә килешмәскә кирәк, кеше рәнҗетмәскә кирәк, әрләшмәскә кирәк. Мин әрләшә белмим. Корганы да белмим. Менә корганы тоже. Менә кайсы бер кешенең берни булса, менә тегеләй булай. Менә кеше әйткән сүзендә мин кабатлап әйтә алмыйм. Мөселман кешесе өчен 7 буын әби бабаларын белү фарыз. Аларны онытмыйча, рухларына дуга кылып тору кирәк. Фатыйма апа да үз нәсел шәҗәрәсен төзегән. Архивлардан нитәләр хәзер. Минем бит инде архивка да җыри алмыйм бер кая. Звонить итеп сорыйм мырзалардан, җабалактан звонить итеп сорыйм. Анда да олы кешеләр калмаган, белгәнрәк, мен әйтәм, 1-2 ел алданрак ниткән булсам дип көннем инде. Бит һәр нәрсәнең үз вакыты дигән шикелле 1-2 ел алдан вакыт булмаган инде минем. Менә шулай сораша, төрле кешедән сорашып, нитеп эшләдем инде мин аны. Әмма бу шәҗәрә ясау идеясе ул каян ничегрәк яшәде? Мин аны бер эшләгәндек бер башладым мин. Эшләгән вакытта кызыксынып. Эшлисең дә, тормыштап барасың, җыртын да карыйсың, сыерларда сырыйбыз, хайваннарда бар, илгәреп булмый. Шулай иттереп минем черновикларым шул килеш диванасында жатты. Инде хәзер топта мин әйтәм, мин моны кузгалтырга кирәк. Ул черновикларымны алып, яңадан теге исән калган кешеләрдән сораша, мен шулай иттереп эшләдем. Каяда булса җырып, архивларга барып, күбрәк нитсәң, нирәк кызыграк та булыр иде, но все-таки мин канәгать инде шушысына да. Әнкәй безнең Ильяс нәселе дип атала. Ильяс нәселе Исхак Сабит Рәхмәтулла. Рәхмәтулла безнең әнкәйнең атасы. Мин беләм аны. Рәхмәтулла. Ире Газимҗан белән бар кешегә дә үрнәк балалар тәрбияләп үстерәләр алар. Бик акыллы, сабыр иде, бик тату яшәдек дип сагынып искә ала ул ирен. Бар эшендә бергәләп эшләдек. Бүрәнәнең бер башыннан ул тотса, икенчесеннән мин тота идем. Йортны да бергә салдык ди Фатыйма апа. Тормыштагы авырлыкларын да бергә үткәргәнгә җиңел күренгән алар. Яшьләргә дә киңәше шул. Беренче класста укыйдым, по-моему, менә шу җыртны сала башладык. Фундаменттан тотындык. Әти белән мин җырлыйм инде. Фундаменттан сырып бөтенсен әти үзе эшләйдер. Булган кеше столяр, үзе плотник, столяр рамнарны үзе ясыйдыр. Бер шулай кайткач тау башында безнең сарай бар. Әти әйтә, вот сарайны сүтәргә кирәк, бүтәнчәрәк ясарга кирәк. Мәйтәм, әти нәрсәгә кирәксең инде, дип пенсияда бит инде. Әйтәм, нәрсәгә кирәк инде? Юк, бүтәнчә эшлисем килә дип. Икенче атнага кайткач карыйм, сарай юк, чүп-чиста сарайны чистартып куйган, сүтеп. Карыйм дип, 2 атнадан сарай, жаңа сарайны ясап куйдылар уже. Ул әйбер төзүм эшләтә алмыйдыр, гел нәрсәдер төзәдер ел. Идәге шкаф, элек сервантлар юк иде бит инде. Идә шкаф үзе ясаган, шкаф шундан ясаган. Бер сүз бездә калды. Безнең дәвәни Агаби дип инде каратында. Без кичкенә чагында шундый гадәт бар иде. Без дәвәни җанына кич кунырга керәдерик. Дәвәни янына керәбез дә, дәвәни безнең инде кич белән иң беренче намазын укый. Барыгыз балалар кроватка менеп утырыгыз да, шауламыйча гына утырыгыз дип әйтәдер. Дәвәни үзе намаз укыганда, ал җанына килеп барсаң, уй шайтаннар дип безне куып җибәрәдер. Аннан соң безгә кызыгын, без бит ялаңнан ул вакытта бик кичкенә әле укымыйдыр якта. Но иң мөһиме шул булгандыр инде, без дәвәни белән чыклаганда, ул дәвәни безгә өйрәткәне кылхуалларны, аятел кирсиләрне без шул дәвәнидән өйрәнеп калдык иде. Менә шул вакытта. Аннан соң инде ул әнидән карыйбыз инде без. Әни инде ул безнең менә гел пенсияга чыккач, миңа да әйтәдер, кызым менә син илгәргә тырыш, пенсияга чыкканчы укырга өйрәнәл дип. Менә ул вакыты җитмәгән булган ахыр инде. Хәзер инде без әнидән карый бер укырга өйрәндек. Намазга бергә бастык инде. Инде хәзер мин әнидән түгел, әни дә миннән сорый кайсы вакытта. Шулай итеп без аның белән бергә сөйләшеп, уразаларны да инде менә бергәрәк тотарга, бергәрәк аралашырга тырышабыз. Мин кичкенәдән хәтерлим, әнинең шундый гел яңа һөнәргә өйрәнәсе киләдер, яңа белемнәр, файдалы киңәшләр, ул гел төрле журналлар яздырадыр почтадан. Аннары тора бара,
Ул журналлар барса да, теге Озат хатын, Казан утлары журналлары әкрен генә дин журналларына күчтеләр инде. Ну, кичкенәдән ул гел безне өйрәтәдер инде. Файдалы киңәшләрне менә шул гәҗитләрдән күчереп языгыз, хәтерләп калыгыз, эшләргә өйрәтәләр безне, бәйләргә, аш су пешерергә. Менә гел шулай файдалы киңәшләрен үзе дә биреп торадыр безгә. Бисмиллахыңызны әйтмичә бер эшендә башламагыз балалар дип, әни һаман шулай дип әйтә инде безгә. Кичкенәләрне дә инде шулай өйрәтергә гел менә әни инде безнең агаби. Үзе дә бит инде абыстай булып йөргән иде. Хәзер инде менә без аны бик хөрмәт итеп, бик яратып сагынып кайтабыз әни җанына. Мен аңа бик сакланам. Ул менә бер кашанда гайбәт сөйләми. Ул ягы бик каты да ошый. Миңа ул беркемне дә гайбәт итеп сөйләми, начар итеп сөйләми. Менә без кайткан вакытта, шулай җыелышып утырган вакытта да без бер кашанда кеше сөйләү булмады. Анда аның кулында бер дәфтәр булыр иде. Ул шкаф кырыенда тора инде, шул дәфтәрен ачып, ул төрле рецептлар күрсәтәдер. Менә бу вареньены булай кайнатырга кирәк, бу пирогны булай пешерергә кирәк дип, ул безне гел матур итеп шундый нәрсәләргә өйрәтте инде, без анардан бик күп нәрсәләр өйрәндек. Ул безне кайткан саен матур итеп, ачык итеп каршы ала, тәмле ризыклары белән, тәмле ашлары белән озатып калганда бик матур теләкләр әйтеп безне озатып кала. Шуның өчен мин әнигә нәрсә дип әйтәм, аңа саулык, сәламәтлек телим. Я Раббым Аллам, безне һәр вакыт шулай ачык ишекләрдә, ачык күңелләре белән безне матур итеп каршы алып, озак итеп гомер итсен иде. Кеше кайнагат булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләгә тел тидермәскә кирәк, шөкер итәргә кирәк. Әз булса да, күп булса да, ул теге сиңа бөтен кешегә шулай китереп иеп бирми. Аның өчен хезмәт итәргә кирәк, тырышырга кирәк, эшләргә кирәк. Эшләсәң бар да була. Теге алма пеш, авызга теш дип көтеп жатсаң бер нәрсә булмый. Менә шул тормышның рәхәтен күреп, кадерен белеп, исән-сау шатланып, эшләргә шатланып яшәргә кирәк. Менә миңа 85 яшь, әлхәмдүлиллаһ шөкер. Чыгам бакчамда эшлим. Пәйгамбәребезнең шундый бер хадисе бар. Аллаһның иң сөекле бәндәләре Аллаһыга бәндәләрен сөекле итәргә, бәндәгә Аллаһны сөекле итәргә, кешеләргә эчкерсез күрсәтергә тырышучылардыр. Раббысының сөекле куллары булып, бер-беребезгә карата ихласлыкны югалтмасак иде. Нәкъ менә Фатима апа кебек, ак әбиләр кебек. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык мактау, шөкерләребез Аллаһ Тәгаләгә булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңел төрләребездән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллам үзенең бер хадисендә булай дип әйткән: "Афшу салам ва ат'имут таам ва саллу бил-лейли ван-насу ниям тадхулуна аль-джанната бис-салам." Нәрсә дигән сүз бу? Пәйгамбәребез Мухаммад алейхиссалам әйткән: "Эй кешеләр, сәламны таратыгыз, бер-берегезгә сәлам бирегез. Кешеләрне ризыкландырыгыз, кешеләрне ашатыгыз. Кичләрен намаз укыгыз, башкалар йоклаган вакытта. Әгәр шулай эшләсәгез, җәннәткә җиңеллек белән, сәлам белән иншалла керерсез" дип әйткән. Менә бу сүзләрдән нәрсә аңлашыла? Без инде мусульман буларак, икенче мусульман кардәшебез алдында хакларыбыз бар. Шул хакларның берсе сәламгә җавап кайтару, сәлам бирү. Исәнләшкән вакытта, күрешкән вакытта исәнмесез дип кенә түгел, әле иң беренче ассаламу алейкум дип әйтү. Әгәр дә безгә бер кеше ассаламу алейкум дип әйтте икән, без җавапны ва алейкум ассалам дип кайтарырга тиеш. Хәтта шулай була, бер көнне пәйгамбәребез Мухаммад алейхиссалам сахабалары белән бергә утырган вакытта бер кеше килеп керә дә ассаламу алейкум дип әйтә һәм утыра. Мухаммад алейхиссалам әйтә унди. Икенче кеше килеп кергәннән соң ассаламу алейкум ва рахматуллаһ дип әйтә һәм утыра. Пәйгамбәребез Мухаммад алейхиссалам 20 дип әйтә һәм өченчесе килеп кергәч
Assalamu алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху дип әйтә һәм утыра. Пәйгамбәрбез Мухаммад алейһиссалам 30 дип әйтә. Нәрсәне аңлата бу 10, 20 һәм 30 дигән сүзләр савап, әҗр була. Әгәр дә без кешеләр белән күрешеп, мусульманча Ассаламу алейкум дип әйтәбез икән, моның белән без әле әҗр савап та яулыйбыз. Һәм инде безгә берәр кеше Ассаламу алейкум дип әйтсә, без дәшмичә калырга тиеш түгел, җавапны да кайтарырга тиеш булабыз. Сәламны бирү ул сөннәт булып тора, сәламгә җавап кайтару, ва алейкумассалам дип әйтү ул фарыз кифая булып тора, ул тиешле, ягъни Аллаһның әмре булып тора. Һәм хадистән аңлашылганча шулай ук кешеләргә ризык бирегез. Менә Рамазан айлары үтеп китте. Аллаһның рәхмәте белән күп кенә мәчетләрдә, иләрдә ифтар мәҗлесләре оештырылды. Кешеләрне ризыкландырылды, кешеләрне шатландырылды. Менә кешеләрне ашату, эчертү, кешеләрне шатландыру ул бик саваплы. Хәтта әле кешеләр мохтаҗ булмаган кешеләргә дә кунаклар чакыру, аларны сыйлау, аларны хөрмәтләү, аның өчен савап алабыз. Әгәр дә инде мохтаҗларны без ризыкландырабыз икән, ашатабыз икән, савапны тагын да күбрәк иттереп алачакбыз иншаалла. Менә шуңа күрә бер-беребезне шатландырып, бер-беребезне куандырып торырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Һәм хадисның 3нче өлеше Пәйгамбәрбез Мухаммад алейһиссалам әйтә: "Вассаллу бил-лейли ван-насу ниям", төннәрен, кичләрен намаз укыгыз, башкалар йоклаган вакытта. Безнең бит инде билгеле булганча 5 вакыт фарыз намазыбыз бар. Һәм инде әле фарыз намазыннан соң тагын нәфил намазлары бар. Һәм нәфил намазларының да саваплысы, әҗрлесе ул төнге намазлар. Төнге намаз укыганыбызны без кешеләргә бик күрсәтмәсәк иде, белгертмичә генә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип намаз укый алсак, савабы да күп була һәм бу намазлар кабул була, бу намазлардан соң кылган дуаларыбыз да кабул була. Кемдер Аллаһның рәхмәте белән бу намазларны укый ала. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә инде дуа кылганда кешенең күзенә яшьләр килсә, Аллаһ Тәгаләдән сораган вакытта дуа кылганда ул тагын да күркәм. Пәйгамбәрбез Мухаммад алейһиссаламның әйткән башка хадисләреннән билгеле булганча, әгәр кеше үзе генә калган вакытта күзләренә яшь килсә, андый кешене Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә үзенең рәхмәт күләгәсе белән күләгәләндерә дип әйткән. Әгәр шуларны үти алсак, иншалла җәннәткә керергә җиңел була. Тадхулунал җанната бис-салам дигән, җәннәткә җиңеллек белән керерсез дип әйткән. Менә бу бәхеткә ирешергә һәммәбезгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә биргән сәламнәребезне кабул итсен. Аллаһ Тәгалә оештырган мәҗлесләрне, кылган изгелекләрне кабул итеп, укыган намазларыбызны кабул итсә иде, илкеннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, балаларыбызга тәүфик һәм һидаят насыйп итсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.